Білесізме, достар, міне яңа ел деп ышқынып ерейбіз де декабрь ойы бұл еймі? Январь жеткеш әлленге барлыққа келе. Шол, декабрь бұйы яңа ел деп күтіп ерейбіз де, қазір бізге сабан тойыны күтсек кіне елі. Әлі әсі құйыланып отырмағыз әлі. Әне қорағыз мұнда көп мүт тузан жиылған? Гүлназ, отыр әлі, тузан қашмасы ол. Мұнда башқа бір проблема барлыққа келді бейт. Яңа ел жетті, не яңа ел кәйфі, не ғомен кәйф жоқ. Әлі сөйлеп отырған үші ішмасам, тузаны сүртсәгі шында. Бірер қызығай бір еттім мүсін? Юқла, міне ұзған елға сюжетларына қарап отырайдым. Нәрселер гіне қыландырмаған біз. Қойады. Бізге көрсетеміз. Нәрселер қызық әлі? Бірге қарайын. Яқынырақ келегіз. Қарағыз әлі, бұл жылыштада болып қайтқан едік біз. Менің Брикстағы сюжетларым не тұра? Қарағыз әлі бір орында мен көп мі спортшы білен оралаштым. Менің ешлер күніне сюжетімні көрегізсіз. Рәхат ежейіні. Міне бұл сюжетіні қарағыз әлі. Шоянның туған күні нешік матур етіп өткеріп жібердік біте. Өткен қатерелеріне барлап отыру көңілейінді әлбәтті. Тек бұл ситуацияны шешірге бұлышыр мекен соң? Нешігінде бұлышмасын, Рифқат. Міне қора, біз ел дауымында көпмі бейремде, шорада болып қайтқанбыз, нәрсегін ішлемегенбіз. Қазір енді бұлған ішке нәтиже ясап, рәхатленіп, ел кесігіне қала. Нинди ел инде тағын, әйтіп тұран бет, тузан сіртілмеген деп. Әне қорағыз әлі көпмі жиылған бетлер бүтін жерде бар. Гүлназ, ташла енді шул тузаныңны. Айгіл дұрыс айта бет, нәрсе қотлауландыра бітсің біз. Яңа ел каникуллары ял етер үшін берілген. Шул. Әлі соңғы күннері. Достар, әйдәгіз, нәрседен башлықсың? Ойлап қарайық. Бәлки таушқұрға барбыз. Шана ұзың білемін соң? Шанада шаңғыда yok шол. Рифқат Қоралы Хатире дегеннен менің башқа бір бик шәп фикір келді. Білесіз ме, біз сізімбе көп мі бірге шлейбіз, лекен біздің бір матур міне рәхатленіп түшкен фото yok. Керек бұса қазір? Түшінемін сізні? Yok енді, сіз онды фото турында түгіл, әміне профессионал фотоға түш турында бара. Демек сіз фотосъемкаға барға жинасыз. Мен қалса беге бет фикір. Сіз біздің білемесің? Қызлар, сіз рәхәтләніп барығыз, біз мұнда Рифқат білән телевизор қарап қалабыз әлі. Шул бар енді сіздің тағын. Мен де бик барар едім, лекен менің имтиханға әзірленесі бар қызлар. Ера қызлар. Қызлар, нәрсеге оларыны күтіп тұрабыз соң, әйдәгіз үші біз бірге. Барып қайтық. Кеттік, тезірек. Сіз мұнда отырып қалыңыз. Bir, iki, üç, dört. Міне шынды ескерткіш 4 локация яратқан қызлар, һәм біз біздің yollarımızны рәхәтләнеп фотоға төшеп үткәрәчәкбез. Һәм біз башлыйбыз! Фотоға төшә башлау алдыннан біз безнең фотографыбыз Әдилә белән шундый бәләкәй генә интервью оештырып алырга булдык. Ничек дөрес итеп төшәргә кирәк, ул хәзер барысын да аңлатачак. Әдилә, иң баштан сөйләп кит әле. Фотоға төшәр алдыннан бөтен кеше нәрсә эшләргә тиеш? Иң мөһиме башта фотограф белән язылышырга һәм локация сайларга, сезнең локацияңды сайланган һәм шул локацияга туры килгән образлар китерергә кирәк. Мәсәлән, бу сезнең яңа ел тематикасы һәм сез шундый матур киемнәр кигәнсез. Һәм киемнәр сайлагач инде яхшы настроение белән килергә кирәк. Ул иң мөһиме фотограф өчен дә һәм модельләр өчен. Һәм идән иң мөһиме нәрсә сайларга бөтен киемне онытмаска кирәк. Кыскасы, фотосессия алдыннан әйбәтләп әзерләнергә кирәк. Ул тиз һәм яхшы үтсен өчен. Һәм
ең мөһиме әйтергә оныттым референслар. Аны фотограф та сезгә җибәрә ала, яки сез нәрсә нинди ничек Төшәргә телибез, ничек төшәргә телисез, карап килергә, әзерләнеп килергә. Ул фотосессияны Тизләтеп тә җибәрә дә, бик тизләтеп җибәрә. Һәм съемка барышында инде күзаллау барлыкка килә. Әгәр кешенең фотога төшү тәҗрибәсе булмаса, һәм гомумән ул табигате белән оялчан булса, бу очракта нәрсә эшләргә? Әйткәнемчә инде фотосессияга башта әзерләнергә кирәк. Шундый лайфхак, ул референслар уже беләсең дип, съемкага килгәндә беләсең, ничек примерно утырасың, нинди фотолар чыга. Бу эмоция, нинди эмоция белән син киләсең, ул фотографка да кагыла һәм модельләргә инде. Һәм музыка, бик музыка булыша. Яралган җырларыңны җырлыйсың, рәхәтләнеп студиядә бер кеше юк бит инде, син һәм фотограф. Әгәр инде фотографтан оялса кеше, хәзер студиялар бар. Пульт белән генә төшә торган, бүлмәдә бер кеше дә юк, нинди фон кирәк, шуны куясың да, рәхәтләнеп төшәсең. Әгәр инде яралган кеше белән килә аласың, нин белән килә аласың һәм үзегез төшәсез дә фотоларны тизрәк ала аласыз. Мин шундый студияларга барган юк. Чөнки минем вакытым да юк һәм минем проблема, мин мәсәлән белмим ничек утырырга. Миңа фотограф аның белән булыша ала. Фотографны тыңласагыз һәм әйбәтләп әзерләнеп килсәгез, фотоларны истәлеккә калдыра аласыз. Менә фотосъемканы, фотосессияны ял дип атарга буламы? Яисә ул киресенчә шундый алҗыткыч һәм ниндидер катлаулы эмоциональ процессмы? Миңа калса, бу катлаулы процесс түгел, чөнки син монда күңел белән ял итәсең һәм инде бу хисләрнең әле истәлеккә фотолар кала. Әйдәгез әле без дә сезнең белән шушы бүгенге матур көнне истәлектә калдырыр өчен фотосессияны тизрәк башлап җибәреп киттекме? Киттек. Безнең фотосессияда узган ялыбыз ахырына якынлашты. Нәтиҗәсен хәзер сез үзегез күрерсез. Biz кайтты. Оба, нинди матур съемка килеп чыккан кызлар. Менә хәзер үкенеп утырам инде сезнең белән бармаганга. Шуннан да бик матур сүрәтләр килеп чыккан. Дөрестән дә тик тапкансың борчылыр әйбер. Әле безнең алда күпләгән съемкалар көтә. Шу? Яңа ел мөхитендә яңадан шумгандай булдым. Яхшылай. Шуннан да бик матур съемка килеп чыккан. Нәрсә, кайткач бүген чыршыңны да алып куймаска булдыңмы әллә? Март башына кадәр торсын әле. Инде шул кадәр торыр дисеңме? Кызлар, фотосъемкада булдык. Хәзер нәрсә эшлибез инде? Егетләр, кызлар, былай булмас. Нәрсәдер эшләргә кирәк, әйдәгез. Урамны әйләнеп кереп, каравайлар ясап кирик әле. Эй, бар, нинди урам инде бу салкында. Менә шулай җылыда бергәләшеп сөйләшеп утыру, андан да яхшырак албас. Мә, ул кар дигәч бүтән тәнемә суык йөгерде. Монысы шулай инде, тик өйдә тик утырып булмый бит. Менә, мәсәлән, Азамат, син соңгы тапкыр качан каравайлаган бар, әйт әле. Куян белим инде мин аны. Бала чакта булгандыр. Нишлибез соң алайса? Белмим соң, бәлки
Пластилина нәрселер жасарбыз алайса, иде жода дегендей. Пластилин. Гүлнас нинди пластилинде тагы балалар бакчасында беле? Яр, кызмагыз. Минем сезгә тәкъдим итәрдәй иң яхшы бер альтернатив вариант бар. Барыгызга шаячак. Парны җылыга монда алып кирип уйнарга булдыңмы? Яр, шаярмагыз. Без сезнең белән хәзер балчыктан төрле эшләнмәләр ясау студиясына барачакбыз. Ничек идея? Шәп. Алайса мин хәзер барсын да әзерли торам һәм сезне бер ярты сәгать тирәсеннән соң көтәм. Алайса килдерәбез. Хәзер идеяларга кирәк нәрсә ясыйбыз. Мотор итеп шуны милли бизәкләр. Сәлам кызлар, егетләр. Мин шын тылсым һәм иҗат дөньясына килеп эләктем. Биредә һәр яклап төрле матур керамик эшләнмәләр һәм инде әлбәттә мин биредә үзем генә түгел, минем янымда бу остаханәнең тылсымчылары Лилия апа һәм Зәлилә апа. Һәм хәзер без алар белән аралашып алып керамика дөньясының серләренә төшенәчәкбез. Зәлилә апа, Лилия апа, каян гомумән менә бу керамикага, менә бу кул эшләнмәләренә хәйрислек барлыкка килде? Мин электән кул белән төрле матур әйберләр ясарга ярата идем. Мастер-класска килдем дә болшык белән эшли башлагач, миңа бик ошады һәм мин монда калдым. Я очарована керамикой еще с детства. Всю жизнь меня тянуло к керамике, куда бы я ни поехала, везде. Отовсюду везла эту керамические какие-то плошечки, мисочки, посуду. И наконец-то я пришла в керамику, решила поступить в КТНХП, закончила. Теперь я дипломированный специалист. Работу обожаю свою, получаю удовольствие и дарю счастье людям. Дөрестән дә сезнең бу эштән зур ләззәт алуыгыз сизелә һәм күренә, хәтта ки сезнең эшләнмәләрдән генә дә. Менә карагыз әле, тамашачылар, сездә игътибар икәнсездер. Менә шундый гади генә уенчык кебегеме, менә моны ясар өчен, менә бу гади балчыктан ясалган. Дөрестән дә күпме хезмәт һәм эшеңә мәхәббәт. Менә миңа кызыклы, менә бу эшләнмәнең менә мондый рәвешенә китерер өчен күпме этап уза ул. Миңа калсам да бик хисап тора, аны ясарга, аны пишкә тыгырга, сөйләп китегезче бу турыда да. Башта без эшләнмәләрне ясыйбыз, аларны киптерәбез, бер 10 көнләп, аннары пиштә яндырабыз, 2 көн алар безнең пиштә торалар. Аннары алар менә шушындый килеп чыгалар. Без аны глазур белән каплыйбыз, яңадан пиштә яндырабыз, һәм алар инде матур булып ялтырап торалар. Менә фәкать глазур белән генә каплау усулы бармы? Чөнки монда менә мисал өчен менә мондый төр. Менә бу молочение, ул борынгы усул. Керамика беренче тапкыр пиштән чыккач, ул менә шушындый була. Ул су үткәре. Су үткәрмәс өчен элек аны сөткә манып алганнар һәм яңадан бер кат пишкә куеп яндырганнар. Менә шушындый матур эшләмәләр килеп чыккан. Ого, ягъни бу эшләнмә чынлап без эчә торган сөткә маныла. Менә шундый икән керамика дөньясы, тамашачылар. Ну да, мы не только пьем чай с молоком, но и купаем керамику в ней. Тик миңа калса бу эшләнмәләр шулай тузан җыеп полкаларда гына утырырга тиеш түгел һәм сез ниндидер анда төрле күргәзмәләрдә, фестивальләрдә дә еш катнашасыздыр. Без шуннан да күргәзмәләрдә дә катнашабыз. Менә бу киштәләрдә күргәзмәдә катнашкан эшләнмәләр дә бар. Һәм укуда булган Риштанда 23-нче елны булдык. Шул укудан алып кайткан эшләнмәләрдән бар монда. Наши елочные игрушки украшали елку новогоднюю на ВДНХ. Вот такие вот елочные игрушечки. Димәк, сезнең эшләнмәләр аша чын яңа ел мөхитендә тудырырга мөмкин инде. Дөресен генә әйткәндә, минем үземнең дә инде куллар кышта берәр нәрсә әвәләп карарга, берәр нәрсә ясап карарга мөмкин булырмы бу? Безнең борда әзер, идегез тотынык. Димәк, киттек тизрәк. Ого, барсы да әзер дигәнегез дөрес булган икән. Айгөл, без сине генә көтәбез, шулай бит? Әйдә, Айгөл, безгә кушыласыңмы инде? Бик теләп. Айгөл эшкә кергәнче сиңа алъяпкыч кияргә кирәк. Әйдәгез. Хәзер без сезнең белән менә шушындый матур тәринкәләр ясаячакбыз. Иң элек балчыкны кулга алабыз дагы, аны бераз ясыйбыз. Хәзер өстәлгә куябыз дагы. Әкрен генә уртасыннан менә шулай басып, балчыкны читкә таба тартып тәринкә ясыйбыз. Түгәрәк форма кирәк икән, сез шушылай түгәрәкләп ясыйсыз. Әгәр дә формасын үзгәртәсәгез килсә, үзегез әкренләп килегез. Иң мөһиме, төбен тишеп чыгармагыз, яме тәринкәләрбез тишек булмасын.
нерв системасын тынычландырырга сәләтле. Син барлык дөнья мәшәкатьләреннән арынып, булган эшләреңне онытып, тулайым процесска чумасың. Өстәвенә, балчык белән эшләү барышында күңелдә төрле фигура сурәтләре туа һәм шул рәвешчә иҗади фикер йөртүдә үсә. Ә бергәләп, якын дусларың белән иҗат итү үзе бер күңелле инде ул. Бармак уенчыклары калмас өчен байтырып сыпырып уссагыз, ул тигезленә. Зәлләпа, әмінә килешәктә менә бу бүтән мотор тәлинкәләрне көндәлек тормышта кулланырга мөмкин булачакмы? Әлбәттә. Шулай ук мин гадәти бүтән сау-сау белән бергә юалам. Кул белән посудомойкага куймыйбыз, яме? Ярый. Без инде ул кызлары посудомойка тотмыйбыз. Шулай итеп, дигәнчә безнең остаханәбез ахырына да якынлашты һәм нәтиҗәдә һәрберебездә шундый матур иҗат җимешләребез. О, дуслар, бик шәп идея булды бит бу. Айгөл, рәхәтләнеп ял иттек. Әле эшләнмәләре әзер булгач, рәхәтләнеп нәтиҗәләре белән кулланачакбыз да. Шулай, менә кар белән уйнаган булсак, шул пеш урамда ятып калыр иде әле. Ә хәзер иртән торып, ботка ашарга тәлинкәмдә бар хәтта. Әллә Рифкат иртәләрен ботка шүмерә башладың инде. Әллә яңа елны яңа гадәтләрдән башларга булдыңмы? Нәкъ шулай. Бу елны җитәр сузып йөргә дидем дә, үземнең тышкы кыяфәтем, сәламәтлегем турында кайгырта башларга булдым. Рифкат, әле яңа еллары битеп кенә бара бит. Рәхәтләнеп яңа ел конфетлары ашар вакытта нинди үзеңне изалауды инде ул. Дөресен әйткәндә, мин дә дүшәмбедән башларым дип уйлаган идем. Хәтта спортзалга абонемент алдым. Шул дүшәмбе дибез дә кала инде уланнары. Шу, менә мин узган елы тенниска язылам дип йөрдем шунда, тәки язылып барып җитә алмадым шунда. Так, җәмәгать, әйдәгез иртәгәләрне, дүшәмбеләрне, сишәмбеләрне киләсе атнаны киләсе айны оныттык та, хәзер торыйк та бер кызыклы спортны үзләштереп кайтыйк әле. Ого! Әйдәгез, барып карыйк. Директ спорт түрі соң ул. Сорауларны аннары әйдә киттек. Баргач белерсең. Аяклар белән китеп тә барырлар име? Без 107-нче гимназиядә биредә дзюдо буенча тренировкабызда. Мин инде соңга калам, кушылырга кирәк. Дзюдо япончадан йомшак юл, үз фәлсәфәсенә нигезләнгән коралсыз спорт көрәше. Мин дә бу спорт төрендә үземне сынап карау өчен 107-нче гимназиягә, Казан Тигрлары клубына юнәлдем. Һәм шәкертләрнең тренировкасына кушылдым. Бокс, карате һәм башка төр көрәшләрдән аермалы буларак дзюдоның нигезен ыргытулар, авыртулы алымнар, тотып калулар һәм буулар тәшкил итә. Мин безнең мәктәпкә балалар килгәч, мин әйтәм, ата-аналарга да, балаларга да турышлыгын булсын, турышлыгы булсын. Турышлыгы булса, бөтен нәрсә булыр. Һәм һәр тренировкадан, ярышларда, тренировкаларда, төрле чараларда мин балаларга әйтәм, турышсан була, эшләсән була. Балаларга инде дзюдо белән бер яктан ауыр нәрсә ул, зур эш, көн сайын иртәдән башлап, кичкә хәтле кемдер көнгә 2 тапкыр дзюдо белән шөгыльләнә, тренировкага киләләр алар, төрле ситуация булырга төрле ситуациялар була, нәрсәдер килеп чыкмый. Дзюдо 3 төп принципка нигезләнә. Зур алгарышка ирешү өчен
үзара ярдәм һәм аңлау, тәнне һәм рухны чыныктыру, җиңү өчен вакытында бирелә белү. Дзюдо 19 гасыр ахырында барлыкка килә һәм тиз арада бөтен дөнья буенча тарала. Дзюдо джиу-джитсу дип аталган борынгы көрәш төреннән формалаша. 1964 елда бу спорт төре Олимпия уеннары программасына кертелә. Ой, рәхәт булды, дуслар, карагыз әле. Бүтән тән җәйлеп китте әзрәк. Хәрәкәттә бәрәкәт Илзия. Дөрестән дә шәп булды. Рухланып шулай көч җыеп киттек. Ешрак шулай җыйларга кирәк бергәләп. Әйе, шулай. Спорт командалары шуңа бердәмдер инде алар. Бер максат, бер теләк. Шуңа күрә хоккейга йөрергә яратам да иде мин. Андагы атмосфера, көч, рух, бердәмлек шундый рәхәтне күрсәгез иде. Дуслар, без бит үзебездә сезнең белән шын бер зур команда. Атна саен, дөресрәк әле ел дәвамында тамашачыларыбыз өчен янып, көеп, төрле сюжетлар төшереп бирибез. Аннары төн йокысын калдырып монтаж бүлмәсендә утырабыз. Һәм барысы безнең караучылар өчен. Әйе, шул безнең дә бер максат. Карап торам да, сез барыгыз да шулай дәртләнеп киткәнсез буга күрәм. Әйе, шул Рифкат бер дәртләнеп киткәч, әйдәгез ялкынны сүндерми бергәләп каядыр барып кайтабыз. Әйдә, давай. Әллә хоккейга барыйкмы? Минем билетларым бар. Кайчанрак соң? Киләсәтме? Эй, Азамат, киләсәтне булмый бит инде. Безгә менә хәзер барырга кирәк. Әле шырашабызмы тагын? Дуслар, минем бер идеям бар. Без сезнең белән хәзер пейнтболга барачакбыз. Команданың рухын күтәрер өчен менә дигән уен. Килесең ул шундый бер тапкыр иштем. Хәзер барысын да күрәчәксез. Иде со. Димәк, без бүген пейнтбол уйнарга килдек. Менә минем командаларым дип әйтсәм булаймы? Так, миңа калса без бераз әзер түгел, шуңа күрә безгә махсус кием кирәк. Әйдәгез 3-15. Димәк, күреп торасыз, без киендек, командаларга бүлендек. Безнең команданың исеме ничек? Арысланнар. Сезнең команданың исеме? Гладиаторлар. Димәк, мин уенны башларга әзер. Ә сез әзерме? Әзер. Киттек. Пейнтбол үз иченә спорт һәм тактик күнекмәләр керткән спорт уены. Бирдә ике команда катнаша һәм аларның төп максаты көндәш команданың барлык катнашучыларын уеннан чыгару. Пейнтбол 20-нче гасырның 90-нчы елларында барлыкка килә һәм бүгенге көндә актив ел итү чараларының берсе дип санала. Уен башланыр алдыннан без махсус кием киябез, маска, бронежилет һәм инструктаж үтәбез. Уенда махсус пневматик мылтык кулланыла. Аны маркер дип атыйлар. Әлеге маркерлар буяулы шарлар белән ата. Шарлар тышкы яктан катты, ләкин атуга шар ярыла һәм буявы агып төшә. Без әзер инструктордан барлык кирәкле мәгълүматны тупладык. Хәзер инде уенны башлап җибәрсәк тә була. Команда готовы? Внимание! Конец игры. Оранжевые выиграли. Girls with the nails done.
Занимаюсь организаторством пейнтбольных игр с 2003 года. Ранее участвовал в спортивных играх непосредственно, то есть пейнтбол как спорт. Вот. И чем интересен для меня пейнтбол? Тем, что он дарит очень много эмоций людям, да? Вот, что, в принципе, другие виды спорта такого не могут дать. Игра также интересна тем, что помимо физической подготовки здесь необходимы еще и некие тактические навыки. К нам часто приезжают команды с семьями собираются, да, то есть и дети, и взрослые участвуют, достаточно все весело происходит. Самостоятельно разрешается играть в пейнтбол с 12 лет. Вот. В принципе, при участии взрослого родителя иногда разрешаем там помладше. Если хотите попробовать себя в новом увлечении, все ждем на нашей площадке. Демәк, дуслар, безнең уеныбыз тамам. Гомумән санарга килгәндә, безнең дуслык җиңде. Шуңа күрә хәзер мин сорыйсы килә егетләрдә дә аларның хис кичерешләрен. Егетләр ничегрәк сезгә? Рәмсә шадымы? Мен бик шады. Мен бик нык шат. Гомумән синең үзеңнең бер тактикаң бар идеме? Серләр белән бүлешә әле. Иң мөһиме менә пейнтболда иң мөһиме нинди тактик булырга тиеш? Иң мөһиме ул тизрәк позиция алырга. Иң шәбрәк позиция. Мин уйнаганда гел сол яктан гына керә идем, һәм бер укрытие янында гына басып торып, берәмләп, пам-пам-пам и всё. Яхшы, ярый. Егетләр, сезнең ничек? Менә сез без противник командага гомумән нәрсә әйтер идегез? Я хочу сказать противникам спасибо. Все очень понравилось, все классно. Впервые я поучаствовал в пейнтболе. Сен ашады инде димәк. Ашады. Бик ашады. Татарчада хәтта сөйләшә башладылар монда. Син гомумән Булаткамда иң күбрәк электе шайба менә нәрсә шул краска дип әйтимме? Ну, было прикольно, но чуть-чуть неприятно, так скажем. Бүген бик яхшы уйнадыгыз, име? Менә синең өчен иң авыр нәрсә иде? Самое сложное в игре? Да. Следить за спиной, чтобы противник не зашел в тыл. А так, в целом, ничего сложного нет. Син беренче тапкыр идеңме пейнтболда? Первый раз, да, все верно. Син дә беренче тапкыр име? Рәмисә син? Мин бер дүртенче. Шуңа күрә син дә шундый тәҗрибәле уенчы. Гомумән, тагын киләбезме шундый команда белән уйнарга? Обязательно киләбез. Күрдегез, аңлый башладылар мине. Ну все, дуслар, безнең бүгенге уеныбыз тамам. Сезгә дә үзегезнең гаиләләрегез белән, дусларыгыз белән шушындый командный төркемле уенга, пейнтболга килергә киңәш итәбез. Шәп яллар булды бу. Шул. Дөрестән дә нәрсә генә эшләп бетерергә өлгермәдек бит. Эшләдек димә инде, рәхәтләнеп ял иттек диген. Иң мөһиме безнең яраткан тамашачыларыбыз белән бергә. Шул, шундый узак булып тоелган яллар тиз арада узды да китте. Эй, Рифкат, алай төшенкелеккә бирелергә ашыкмады. Менә хәзер рәхәтләнеп ял итеп, көч һәм энергия туплагач, аның эше дә, укуы да җиңел генә барачак. Килешәм синең белән, Айгөл. Безнең алда күпме очрашулар, чаралар, алардан безгә сюжетлар һәм репортажлар. Димәк, алдагы көннәрне бүгенгедәй продуктив һәм күңелле үткәрер өчен безгә инде алдан ук исемлекне язып куярга кирәк. Нинди чаралар булыр икән? Әйдәгез әле берәр кагаз бите һәм ручка биргез әле миңа. Тукта, хафаланмый тора Лилзия. Тамашачыларыбыз белән саубуллашык. Әйдә, шулай. Йылларыгыз иминлек, бәрәкәт һәм муллык алып килсен. Хыялланудан бер кайчанда туктамагыз. Һәм әлбәттә безнең белән булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Каян башлап әйтәбез? Силәр анда январь ахырындагы мероприятие. Генә бер театр премьерасына алып кайткан. Миндә бар иде, шуны төшерсәң. Татар фильмын күрсәтәләр, шуны язып. Илзе язасыңмы син? Менә язам. Январь ахырында. Әйдә.